Xayrlı gün, hürmetli televizor qarawçılar. Yazның иң güzel бәйрәме халыкара хатын-кызлар көне якынлашып килә. Бу көннәрдә без айруча ир-егетләребезнең игътибарына төренеп яшибез. Аларның башларында бер генә уй: ничек безне бәхетле итәргә, ничек безнең күңелләребезне күргә. Бу сорауларны мин Татарстанның халык артисты, яраткан җырчыбыз Илсафка юллыйсым килә. Бүген ул безнең кунагыбыз. Хәерле көн, Илсаф, исәнмесез? Исәнмез, хәерле көн. Ир-егетләребезнең тормышында иң мөһим роль уйный торган ике хатын-кыз бар. Беренчесенең, әлбәттә, аның әнисе аңа тормыш бүләк иткән. Икенчесе аның балаларына тормыш бүләк иткән, аның хәләл җифте. Сезнең газизләрегез кемнәр алар? Иң беренче әнием, исән сау, Аллага шөкер, озакламый, менә апрель аенда 80 яшь тула инде, 85. Субханалла, исән сау булсын. Аллага шөкер. Иң беренче аңа зур рәхмәтләремне җиткерер идем. Безне туып үстергән 6 бала герояна. Исеме ничек, исемен дә әйтеп җибәрик. Рушания ханым. Кайларда яшәп ята ул? Шөбрәле районы Яңа Кәкерле авылында. Исән сау, безне кошалып, затып, мотор итеп яшәп тора. Аллага шөкер аңа да. Мөмкин кадәр узаграк булсын, шулай бит? Амин, шулай булсын. Аннан соң инде безнең тормышта, без үзебезнең тормышыбызны бәйле торган кеше, әлбәттә, ул безнең хәләл җефетләребез, хатыннарыбыз. Алар безгә тормыш мәгънәсен тагында баетып, балалар Бүләк итәләр. Бүләк торган кешеләребез. Ир-егетләребез бүләк әзерләү белән мәшгуль шушы көннәрдә, шулай бит. Сез сюрприз ясарга яратасызмы? Югыйсә инде сораган бүләкне бүләк итәсезме? Ничек бу сезнең? Ул инде дөресен әйтсәк, җитди сорау, бүләк. Әйе. Бик гади түгел ул. Хәзер инде күбрәк, хәзер сорап, алган сорап, элекрәк ул ниндидер романтик хистә булса именчектер. Хәзер күбрәк кешеләр Практик яктан карап. Практик яктан күбрәк барала, алдан сорап, нәрсә кирәкне белешеп, шундыйрак бүләк йөрү күбрәк гамәлгә керә. Беләсезме, шундый кызыклы статистика бар икән, Илсаф. Ир-егетләребезнең 43% хатын-кызларга бизәнү әйберләрен бүләк итә икән, 20%-тан артыгы зәркән әйберләрен. Беләсезме, миңа калса, ир-егетләребез тәмле итеп ниндидер бер ризык әзерләсәләр дә, миңа калса бик әйбәт булыр иде. Менә безнең коллегаларыбыз Миназым Сәфәров һәм Мөршидә Җихан шушы минутларда бик тәмле аш-су пешерү белән мәшгульләр. Әйдәгез әле алар белән туры эфирга чыгыйк әле. Әйдәгез. Хәерле көн, исәнмесез? Миназым әфәнде, Мөршидә ханым, исәнмесез? Исәнмесез, хөрмәтле достлар. Хәерле көн, Эльза. Исәнмесез? Нинди тәмле бәйрәм ризыгы әзерлисез бүген? Без бүген бәйрәмгә тура дигән ризык пешерергә булдык. Нинди ризык ул, каян килеп чыккан һәм ни өчен тура пешерәбез? Махсус 8 мартка хатын-кызларга бүләк булсын дип, көн сайын пешерәтен ризык булмасын дип әзерләргә булдым яна. Чөнки бу безнең якта гына пешерелә торган, мишәрләр ягында дип әйтәбез инде. Татар халкында бик ник таралмаган ризык ул. Мөршидә тура дип атала. Сезнең якта тураны миңа белүемчә, иремчекне, кызыл иремчекне тура дип әйтәләр инде. Без бер якта без сезнең белән тау ягында без, име? Бездә корт турасы диләр дә, без инде шул гөбәдия пешерә торган корт турасын күз алдына китерәбез. Менә мин инде әзрәк кенә чамалыйм. Монда безнең сары май кирәк, йомырка кирәк, он кирәк. Күз алдында, ләкин әле менә бу хикмәте дә бар, әйме? Иремчек нинди сайлана, Миңназым абый? Иремчек татар авылында аны майсызландырылган дип сөйләшәләр инде, әйме? Сепарациядән булганы ярамый, әлбәттә майлар иремчек кирәк. Майлар сары май, майлар иремчек. Бу майлы идеме, моның карасаң. Майсыз һәм коры иремчек булырга тиеш. Иремчек коры булырга. Коры туры өчен нишләргә кирәк? Коры туры өчен әгәр дә кибеттән алган булса инде, иртәнгә кадәр аны бастырып куйырга кирәк, бер нәрсә белән коры булсын өчен, һәм сугырга кирәк суын мөмкин булган кадәр. Коры булырга тиеш. Ул шундый дип торган таралып иремчек булырга тиеш. Әйдә, Мөршидә менә бу иремчекне
it tartqıştan iyi şartlarında elbette it tartqıştan işlege bolar. Biz bunda blenderdan çıkarabız indi. Ezrekine tiyirleri bulmasın için bu kırırım şık ettik bit. Bu kırırım şıkını ezrekine tiyirsiz bulur için bu tigirmenden tartıp alarak gerek. Bağlarını erimşik yaki yumurta şatuğu bir kavur hazır değil mi? Allah temliğe iğrengen bidin. Kibit rizqına iğrengenler. Mine bunu pişirip başlatsan bağlar üzerine nesir şalanlarında bilmiş başlıyorlar hem onlarına bir temle başlıyorlar. O yağından da oturşlayın. Resept bırıngırak bulgan sayın ol neşektir zatlırak dip sanala bit indi. Kişide bulmagan dibinde. Kişide bulmagan bir zatlı rizq pişirersin. Bulgatu vaqtında neşektir nersege qarap ol bir massaga aylanırga tiyişme. Bir massaga aylanırga ne kamır bulga tiyiş. Pişiru icad. Gerek de nide irat pişirgende sirek pişire bit ol. Bik sirek pişire olanak. Bik temli bula o. Şuna göre temli batırgan durayın değil mi? Lakin her kiminin özünün miktarı var demek ki özünün usulları var. Berengi elbette avul yerinde berengi itli berengiler bitinde o her vakitte da beliş bizim yakta ayırıp pişirilen beliş var değil mi? Bizde hiçbir şey o derecede miktar olmayan beliş. Men Nazım abi hazır biz bu mayını eritemiz şuay bit. O mayını eritirge gerek hem şu mayda pişip çıkan ondan soň mişten alandan soň kaynar keliş kaynar mayga sumdurып alarak gerek. O şunun için. Salkım bulga tiyişti o kaynar bulga tiyişti. May bizim erigen, bit erbitmegen hele. Aha, birazdan salabız ayını. Sal. Korkmuşu sal. May buldu. Ana şunda yezdirip dibete bizim kızanı mı? Şu mayda okatıp nişke tavabız. Bu tatar halı rizqin. Men bunu bir eniden sorap kalganım elbette etkenimçe resept neşip bula deyip enide bütün o hatın kız olarak nerse sen yumurtasını salasan, onun salasan deyip bizim şey proporsiyalar bilmi bit. Onun kulu işlegen. Şundan men enide meydem tügen yazıp kalmadım deyip bir gün enidem. Şundan izlenip жерден bir kitapta da yok. Yunus Akmacan'ın kitabında da yok. Başka sonra çıkan kitaplarda da yok. Şuna bilesiniz mi kayan kirip çıktı o kitap? Siz gailege nindi bilek yasaganınız bar mene şu 8 mart oңайынан менде хатын кызларга бигрәк дә сезнең битендә ике кыз. Bizden yana şu pişirten rizqimiz, ideki tradisyon rizqimiz. Birincisi kiyip peremeşi. İkincisi tutarılgan berengi bizim biz berengini anıp pişirgenim var mı? Böyle gerek berengini yartılaş pişirip, şunu suyun sımayıtıp kazıp, şunun oruna it farşı salıp, kaplap üstüne şöyle mişketi var gerek. Mişketi var, şu mişi rizqi. Sizin ideki duhovkada indi. Duhovkada indi, duhovkada. Bizning nişli eken turalar. Masla kirek yanıp gitmesin içine ye. Farigali. Yağından men Nazım abi. Tüsü kildi. Bu matur kızlar yüzü şekilli bulgan. Ayda koyabız mene şu şunday. Salkın keliş aşağınlıkta bunu aldan ezirepte kuyruğa bula cemaat. Kim kofe bilen, kim şey bilen, lakin nerse bilen aşağında da bir toplulukla aşıkkan vakitte tizgine tamı kalkabalar için ne degen rizq. Bizge indi rizqni pişirip jitiyor turunda elzigada haber etmek gerektir Mürşide. Elbette ayda biz planşettan alarga da haber birik. Ana ko'rsatilgani yüzü kildi, temin işi kilgendigin şırışkaş kovup qaragandan soň aytırsiz. Beylep ko'rsatirlar. Бик тәмле булганга ошап тора. Şef bular uşağa. Бик зур рәхмәт сезгә. Şulay işlesim kile. Эшләрсез бәйрәмдә, нәкъ эшләрсез шулай. Без сөйләшүебезне дәвам итик. Исаф, әз генә вазгыять турында да сөйләшеп алыйк әле. Зур дәрәҗәләргә ирешкән хатын-кызларга үзләренә яр табу бик тә авыр бүгенге көндә. Менә сезнең мөнәсәбәтегез бу мәсьәләгә ничек? Alar mecburdur da şimdi zamana talep edeyim. Lakin baribir aytasım kile. O din boyunca da aytilgan xotin qizning ona ishmoqi idari. Yani şuna göre men aytar edim xotin qizlarga baribir zo'r o'ngishlarga erishib Gaylanın xotin qizning vaqti baribir da endi kelajak bo'lib tarbiyaladi deb aytar edim.
Һәрбер хатын-кызның үзен патша бикә итеп хис итәсе килә. Матурлык серләрен минем коллегам Айзилә Батырханова бик яхшы белә. Әйдәгез, аның белән дә элемтәгә кергәле. Айзилә, хәерле көн, исәнмесез? Исәнмесез? Хәерле көн, Эльза, хәерле көн, Илса. Айзилә, менә кыш айларыннан соң бигрәк тә инде битләрне сафландырасы килә. Менә моңа яз айларында нинди косметология күнегүләр ясарга мөмкин? Шуннан да яз кояшы карый башлау белән һәрбер хатын-кыз үзенә инде үзгәрешләр кертергә тели. Шуңа күрә дә без бүген матурлык салонында сез биргән сорауны мин бу өлкәдә шактый зур тәҗрибәсе булган белгечкә юллыйм. Ул да булса Диләрә Җамалетдиновага. Диләрә, исәнмесез? Хәерле көннәр. Хәерле көн, Айзилә. Кояш карый башлау белән безнең инде әлбәттә бит тиресендәге май безләре активлаша. Һәм инде бу чорда нинди косметологик чаралар ясарга киңәш итәсең? Яз җитүе белән безнең үзгәреш килә бит инде. Бит тересен матурлатыр өчен иң әйбәт вакыт ул. Чөнки салкын кышлардан соң, салкын җилләрдән соң безнең бит тересенә профессионал процедуралар кирәк. Процедураларның берсе ул бит чистарту, икенчесе Пилинг дип өстәргә кирәк, әйме бу очракта? юк, бит чистарту. Бит чистарту аерым бер процедура. Әйе, бар төрле процедуралар. Ультразвуковой чистка дип атала инде урысча әйткәндә. Механическая чистка дип атала. Һәм икенче процедура ул менә пилинг. Минем иң яраткан процедураларның берсе ул, чөнки ул бик универсаль. Төрле битләргә туры килә торган һәм тиз арада бит тересен яңарта, яшәйтеп җибәрә. Әмма онытмаска кирәк, пилингтан соң SPF факторлы кремны кулланырга кирәк. Кремнар турында сүз башладың син. Менә яз айларында кремнарны алыштырырга кирәкме? Менә без бит инде кыш өчен бер төрле крем кулландык, яз өчен инде махсус кремнар кулланырга кирәкме? Әйе, әлбәттә, кыш көнне біз инде күбрәк майландыра торган кремнар белән кулланабыз, яз җәй көнне безгә күбрәк дымландыра торган кремнар кирәк. SPF кояштан саклана торган кремнар белән кулланырга кирәк. Күбесе кремнар эчендә SPF фактор бар, ләкин сезнең кремыгыз эчендә SPF фактор булмаса, сезгә аерым шундый кояштан саклана торган крем кирәк. Соңгы елларда калын натураль кашлар модада иде. Мода бит үзгәрүчән. Менә бу ел нинди кашлар актуаль булачак? 2021 елда табигый образлар модада, шулай алар кашларга да кагылалар. Кашларга төсле карандашлар, теннәр кулланмасагыз да була, чөнки төссез, мәсәлән, менә мондай гель аласыз да, шуның белән сөртеп, кашларыгызны матурайтып җибәрә аласыз. Мәсәлән, мин сезгә күрсәтәләр хәзер. Алабыз да, күтәртеп куябыз аларны югары, шулай ук табигый итеп матур күренәчәкләр. Шушы гельләр кашларны калай итеп күрсәтәләр. Һәм бөтен кешегә туры килә. Әни, шуннан да бик матур булды бу. Менә тырнаклар ясаталар иде бит инде безнең кызлар, кирпекләр үстерәләр иде. Ул хәзерге вакытта актуальмы? Тырнаклар турында сөйләсәк инде, соңгы арада күбесе тырнак ясаудан, гель-лак ясаудан баш тарталар һәм күбрәк файдалары процедуралар сайлыйлар кызлар. Мәсәлән, япон маникюры, төрле пасталар сөртәләр тырнакка һәм ул бик файдалы процедура, тырнаклар бик матур ялтырап торалар ахырдан һәм нинди гель-лак та кирәк түгел. Кирпекләр турында сөйләсәк инде, әлеге бит инде 2D, 3D дип атала инде урысча шундый күп итеп кирпекләр үстерә идек. Күбрәк ясалткан сайын матуррак булып. Әле шаяртып әйтәләр иде егетләр, карагыз әле бу кыз кирпекләренә тун киеп куйган. Кадәр күп иде. Кайбер кызлар ашалмыйлар күзләрен. Хәзер инде юк, ул мода китте, ул актуаль түгел. Классик формасы үстерсәгез, бик матур була ул. Күзгә бер дә бәрелми торган кирпекләр үстерсәгез, бик әйбәт була. Димәк, ни кадәр табигыйрак күренәсең, шул кадәр матуррак. Аннан соң шундый фикер бар, менә кешенең иннек төсенә карап, аның кәефен билгеләп була. Менә бүген күреп торам, яра безнең синең кәефебез шул кадәр күтәренке, чөнки ул әле безнең 8нче март бәйрәме шулай бит. Менә иннекләр инде алар күп, һәм инде аларны күлмәк төсенә карап сайлыйлар. Шул нисбәтән сорау бирәсе килә, менә бу ел 2021 елның яз һәм җәй айларында нинди төсләр актуаль булачак? Алсу һәм персик төстәге иннек сайласагыз бик әйбәт була.
Ләкин 2021 елда артык якты төсләрне кулланмагыз дип киңәш итәм. Тагын бер киңәш бирәм румяннар турында. Матур күренер өчен аласыз румяннар һәм аларны бит алмаларына һәм каш астына маңгайга сөртәсезләр. Алай эшләгәч, сез тагын да яшьрәк, тагын да гүзәлрәк күренәчәксез. Бик зур рәхмәт Диләрә, Шимакта әйнәсенең бу киңәшләре тамашачыларыбызга файдалы булыр дип ышанып калабыз. Эльза, без кабаттан сүзне сезгә бирәбез. Бик зур рәхмәт, Азилә. Без дәвам итик. Һәрбер кешенең, әлбәттә, инде шул исәптән хатын-кызларның да бәхетле булу теләге бар. Ә менә ир кешеләр безне бәхетле итәр өчен нәрсәләр эшләргә тиеш? Әлбәттә, инде ират кеше гаиләне тәэмин итү материаль юктан дип әйтер идем, балаларны мохтаҗлык булырга тиеш түгел. Булдыра алган кадәр. Һәм игътибар итәргә кирәк. Ярату инде бәлки гомер буе бармый торгандыр, әйме ничек дип әйтим, мәхәббәт. Бәлки аны 20, бәлки 30 елларга бәлки сузып булмый торгандыр, әйме. Мин сезгә телим сузыгыз. Ләкин ихтирамлык кирәк, игътибар итү кирәк. Аннан соң хатын гел начар ягын күреп торырга түгел, начар яхшы якларын күрә белергә кирәк. Хатын кызның гаиләдә аны ниндидер килмәгән яклары булырга мөмкин тормышта, ләкин аны инкар итмичә, яхшы сүзләр белән күтәреп җибәрү мөһим, бер-береңә юл бирү, әлбәттә, гаиләдә. Һәм инде бәйрәм саенда ниндидер кулыңнан килгән барыбер дә ниндидер бүләкләрсез калдырмау, әлбәттә дип әйтер идем инде. Бер-береңә яхшы мөнәсәбәт, гаилә бәхете, менә ике арадагы яхшы мөнәсәбәт шушы нәрсәләрдән тора инде. Анда да нәрсә кирәк тә түгел. Ә инде бәйрәм алдыннан безнең хатын-кызларыбыз да сездән матур теләкләр ишетсәләр әйбәт булыр иде дип уйлыйм. Хөрмәтле хатын-кызларыбыз, тагын бер тапкыр да сезне бәйрәм белән. Йөзләрегездән елмаю беркайчан да китмәсен. Гаиләләрегездә тынычлык, иминлек, мәхәббәт теләп калам. Ә бәлки сездән җырда ишетербез әле бүген. Басылар өчен сине җилләр исә, күрер өчен сине таң ата, әллә Ходай, үзе сине миңа, әллә мине сиңа яраткан, әллә Ходай, үзе сине миңа, әллә мине сиңа яраткан. Афәрин, бик матур булды. Бик зур рәхмәт сезгә. Минем дә сезне күрсем килә, Эльза. Бәйрәм белән исән сау булыгыз, бәхетле булыгыз. Рәхмәт ясың. Рәхмәт барыбызга да. Рәхмәт ясың. Benim de bizning xalqimizlarimizni yazning eng matur bayram bilan qutlashim kerak. Turmushingizda naz, igilik, muhabbat toshib tursin. Yaratgan kishilaringizning ig'tiborin, ehtiromini qilib, rahat yashaysiz. Йөзләрегездән елмаю беркайчан да китмәсен. Бәйрәм белән хөрмәтле хатын-кызларыбыз.